достар, без Иске шәһәрдә. Һәм бу видео сәяхәтебез турында булачак. Беренче көнне отельне Agoda сайтынан сайладык. Автобусыбыз 7 сәгать юлда иде. Шуңа күрә беренче эшебез кырымчы буряклар ашау булды. Порсук чайы елгасы буйлап гондолалар йөзә, аларны күзәттек. Үтеп барышлый кешеләр тупланган җиргә барып карадык. Монда яңа өлгергән ныгыт саталар булып чыкты. Кызлар туңдырма ашады. Аннан Милләт бакчасы дигән паркка юл алдык. Монда безне искиткеч манзара каршы алды. Балалар туйганчы уйнады, күңел ачты, энергияларын чыгарды. Аннары без инде кайтып киттек. Икенче көн отельдә иртәнге аш ашагач, безнең төп максатыбыз Одун базары дигән җиргә бару иде. Ләкин юл уңаеннан шундый шәп паркка очрадык һәм балалар монда бераз тукталыш ясарга теләде. Ахыр чиктә Одун базарына без барыбер эләктек һәм монда безгә эстетик ял булды дисәк тә була. Чөнки бу матурлыкны күреп күзләр дә күңел дә ял итте. Тарихи өйләр, матур сувенир нокталары һәм без очраклы рәвештә Пыяла остаханәсенә эләктек. Бу турыда киләсе видеода дәвам итәрмен.